Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хәсәншина, исәнмесез? Әлмәт районы башкарма комитетында район һәм шәһәр советының уртак сессиясы. Атказанган тренер Илгизәр Димеев 85 яшын каршылый. Әлмәттә яшел фитнес проектының сезоны тәмамланды. Әлмәт районы башкарма комитетында район һәм шәһәр советының уртак сессиясы булды. Анда шәһәр һәм районга кагылышлы актуаль темалар һәм мәсьәләләр күтәрелде. Район башлыгы Тимур Нугуманов рәислегендә узган сессия эшендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Арзинат Нугайбәков, Азат Хабибрахманов, район һәм шәһәр советы депутатлары, хукук саклау, контроль күзәтчелек органнары җитәкчеләре, шәһәр һәм район активы катнашты. Район һәм шәһәр советының 8-нче чакырылыш уртак сессиясе Россия Федерациясе Дәүләт Думасына депутатлар сайлауларына йомгак ясаудан башланды. Сайлаулар катнаш система буенча узды. Депутатлар бер мандатлы сайлау округлары һәм федераль сайлау округы буенча сайланды. Әлмәттә бер мандатлы сайлау округына 8 район һәм 8 сайлау участогы кирде. 30-нчы номерлы бер мандатлы сайлау округы буенча 9 кандидат теркәлде. Сессиядә башкарма комитет җитәкчесе Марат Гыйрфанов Ямаши авыл җирлеге депутаты итеп сайлануы сәбәпле комитет җитәкчесе үз вәкаләтләрен тапшырды. Шулай ук Марат Гыйрфанов даими нигездә район башлыгы урынбасары итеп сайланды. Сессия барышында Әлмәт муниципаль районы һәм шәһәр бюджетының 2021-2023 елларына үзгәрешләр, Әлмәт һәм район территориясендә физик затлар милкенә салым, 2021 елга Әлмәт муниципаль районы муниципаль милкен хосусилаштыруның планы турында темалар күтәрелде. Приложением проекта утверждаются формы договоров аренды отдельных муниципальных предприятий, учреждений и имущества, находящихся в казне Альметьевского муниципального района. Сессия шәһәр һәм районның иң актив җитәкчеләрен бүләкләү белән тәмамланды. Фирай Юнусова, Милена Валеева, Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга Әлмәттә тоҗлы вирус белән авыручылар саны күбәя, хәл кискенләшә. Шәһәр буенча 3нче ковид үзәк ачылды. Бу хәбәрне Әлмәт муниципаль районы башлыгы Тимур Нугуманов җиткерде. Өстәвенә сезонлы вирусның да баш калкыткан чагы. Белгечләр гриппта баш калкытмаган дип борчыла. Шуңа бүген сәламәтлек саклау учреждениеләрендә гриппка каршы вакцинация да бара. Теманы Алсай Мирова дәвам итә. Грипп белән авыру тизүдән башлана, шулай ук пневмониягә дә китергә мөмкин. Без бүгенге көндә грипп буенча вакцина ясатырга өндибез. Грипп белән авыручылар арта. Бу вакцинация поликлиникада ясала. Үзегезнең участок табибына мөрәҗәгать итә аласыз. Укол урыны бераз кызарып торырга, шулай ук температура күтәрелергә мөмкин. Вакцина куркынычсыз дип хәбәр итә белгеч. Вакцина куркыныч астында булган кешеләргә беренче чиратта ясалырга тиеш. Авырлы хатын-кызлар, балаларга, өлкән кешеләргә, социаль өлкәдә яшәүчеләргә аеруча кирәк. Гриппка каршы вакцина һәр ел саен ясала торган процедура. У нас в поликлинике началась 3 сентября. Безнең поликлиникада вакцинация 3 сентябрьдә башланып китте. Бүгенге көндә без 7000 дозада Ультракс Квадри вакцинасын алдык. Ул инактивлаштырылган, грипплы, 4 валентлы. Бүгенге көндә 5000 кеше вакцина ясатты инде. Әгәр дә тоҗлы вирустан вакцина ясатылган булса, алар арасында 1 ай булырга тиеш. Кышка хәтле бу процедураны ясарга кирәк диде белгеч. Алсай Мирова, Вероника Рябова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүтін ил өстенә килгән коронавирус афәте әле һаман да шигенергә теләми. Киресенчә, соңгы вакытта авырулар саны арта бара. Аның өстенә грипп сезонында килеп кушылды. Азнакай сырхауханәсендә кызыл зонада хәлнең торышы турында тулырак мәгълүмат Эльмира Шәрифуллинада. Бүген килеп туган киеренке хәлдән чыгу максатыннан Сәламәтлек министрлыгы авыруларны дәвалау өчен урыннарны арттырырга дигән карар чыгарды. Азнакай сырхауханәсендә йогышлы авыруларны дәвалау өчен кызыл зона киңәйтелеп, терапия бүлегендә 60 урынлы корпус ачылды. Бүгенге көндә шуның 60-ы да тулы. Реанимация бүлегендә 10 авыру ята. Сулыш алуы авыр, һава җитми диләр авырулар. Не хватает воздуха. Очень трудно дышать. Медперсонала. Медицина хезмәткәрләре бик яхшы карыйлар. Безгә шушы авыр вакытта ярдәм кулы сузган өчен, кирәкле медикаментлар белән тәэмин итүдә ярдәм иткән өчен җитәкчеләргә зур рәхмәт. Бу авырудан сакланыгыз, вакцина ясатыгыз.
Бүлік мүдире Фәйрүзә Шәрәфетдинова сүзләренә караганда, аурулар саны орта, ауруны бик ауыр кичерәләр, бигрәк тә вакцина ясатмаучылар авырый. Болеют очень тяжело. Шикәр диабеты, гипертония кебек хроник аурулары булган кешеләр бу вируска бирешүчән. Бу киеренке хәлгә каршы торуның бердән-бер юлы вакцинация. Барлык район халкын вакцина ясатырга чакырам. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Тагын бер файдалы мәгълүмат. Татар информ агентлыгы хәбәр итүенчә, 80 яшькә җиткән пенсионерны караучы хезмәткә сәләтле эшләмәүче гражданнар акчалата компенсацияга исәп тота ала. Шул ук вакытта бергә яшәү факты һәм туганлык элемтәләре түләүләрне билгеләүгә йогынты ясамый. Компенсация пенсия фондының клиент хезмәтенә мөрәҗәгать иткән айдан билгеләнә. Түләүләр пенсионерларга билгеләнгән пенсия белән бергә башкарыла. Моннан тыш пенсионерны караучыларга пенсия коэффициентлары күчерелә, ә карау вакыты стажга кертелә. Өлкән кешене караучылар рәсми рәвештә эшләргә, пенсия социаль өстәмә түләүләр алырга тиеш түгел, шулай ук мәшгульлек үзәгендә эшсез сыйфатында тормаска тиеш, диделәр Россия пенсия фондында. Компенсация түләүләрен электрон рәвештә гариза биреп пенсия фондына бармыйча рәсмиләштерергә мөмкин. Хезмәт күрсәтүче дә, пенсионер да гариза бирә дип пенсия фонды ачыклык кертә. Әлмәттә беренче көрәш секциясын ачкан ТАССР атказанган физик культура хезмәткәре, атказанган тренер Илгизәр Димеев үзенең 85 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Аның туган көне уңаеннан зур бәйрәм оештырылды. Теманы Рәмилә Хәмидуллина дәвам итәр. Аны Кама аръягы көрәшенең әтисе дип атыйлар. Илгизәр Димеев 85 яшьтә булса да актив тормыш алып бара. Бүген ул Әлмәтнең Акбүре көрәш федерациясе спортсменнарының уңышларына сөенеп яши. Татар көрәшенә кирәк ул шушы Әлмәттән чыкты безне. Бу безнең не булмаса, монда булмаса көрәш алга таба китмидер, үсмидер. Вот шуны аңлагыз. Безне беркем дә чакырмыйдыр, без генә чакырабыз. Республикалардан, өлкәләрдән чакырып, элек бит Татарстан бергә тапкыр үткәрәдер. Тренер өчен иң зур бүләк укучыларының рәхмәте һәм җиңүләре. Остазлары белән алар бүген дә аралашып торалар, хөрмәт итәләр. Бөтен республикадан килгән кунаклар Әлмәттә хөрмәтле тренер, спортсмен һәм безнең шәһәребездә көрәш буенча беренче секцияны барлыкка китерүче Илгизәр Салахович Димеевны котларга җыелдылар. Илгизәр абыйның барлык дәрәҗәле исемнәрен санап чыгу өчен эфир вакыты җитмәячәк. Костюмында буш урын юк диярлек, медальләр белән тулган. Юбилей кичәсендә аның казанышлары сандыгы яңа бүләкләр белән тагын да тулыланды. Бәләкәй спортзалда, вокзал янында Амус дигән Армейский монтажный управление строительствода шушы Илгизәр абыйны беренче күрдем шунда. Менә ул безне башлап җибәргә, ул именно милли көрәшнең әтисе дип әйтерим мен менә шул башлап җибәрч. Аннан бары урынны җимакта булсын. Әхмәт Мөхәммәдҗанов, ул тоже президент Татарстаны үз вакытында заман 70-тә шул мине өйрәтә башлады. Мин шушы Илгизәр абыйлар спортларына йөреп кеше булдым дигәндә инде. Бүгенге көндә Әлмәт районында Татнефть компаниясе ярдәме белән спорт белән шөгыльләнер өчен барлык шартлар да булдырылган. Районыбызның командасы Татарстанның көрәш федерациясе рейтингында берничә ел алдынгы урында тора. Илгизәр абый инде ул безнең зур легендар шәхес. Ул инде Әлмәт районы, Әлмәт шәһәренең генә түгел, минем әйтәсе килә Кама аръягының татар көрәше буенча әтисе дип ни дисәгез, ул бүгенге көндә да әле үзе 85 яшькә җитүгә карамастан шул кадәр актив тормыш алып бара, үзенең тыйнаклыгы белән һәр вакытта аерылып тора. Ул 30-дан артык спорт стасы аның укучылары. Шуның өчен без аның белән бик горурланабыз. Әлмәтнең Акбүре көрәш федерациясе Татарстанның һәм Россиянең иң көчле командаларының берсе булып санала. Илгизәр абый, ул безнең живой энциклопедия инде, аңа нинди сорау бирсәң дә ул барысына да җавап бирә. Ул һәр кешене хәтерләй, һәр кешенең ничек көрәшкәнен, күпме титулларын булган, барлык көрәшендә титулларын ниләрен белә инде, достиженияларын белә. Илгизәр абыйга шул саулык, сәламәтлек теләсе килә инде. Рәмилә Хәмидуллина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Яңа уку елының беренче ае төгәлләнеп килә. Без шәһәребезнең кайсы спорт мәктәпләрендә ничә яшьтән бушлай шөгыльләнеп була икәнне сөйләүебезне дәвам итәбез. Балалар саны буенча 2нче урында торучы мәктәп хакында алдагы материалда.
Шәһәр стадионы янында урнашкан футбол спорт мәктәбе 2009 елдан футболчылар үстерә. 3 кыр, манеж бар. Бүген анда 600-дән артык бала шөгыльләнә. Бирегә малайларын йөртүче әти-әниләр бала бик теләп йөри. Мы недавно занимаемся только... Күптән түгел шөгыльләнәбез. 7 сентябрьдән башладык. 2-3 атна гына йөри, ошата. Футбол ошый ди, малай кеше өчен менә дигән инде, нык шата. Берәүләр балаларын яңа йөртә башласа, икенчеләр инде берничә ел рәттән шөгыльләнә һәм балалары ярышларда да катнаша. Наш ребенок уже 2 года занимается. 2 ел инде йөри, нык ошый, теләк белән йөри, кызыклы ди. Яңалык та белә, дуслары да арта. Менә мәктәптә уку башлангач, мәктәптәге дуслары да аның белән монда йөри башлады. Кызык малайга. Хис кичерешләре күп, өйгә кайткач сөйли. Тренер Антон Кузнецов сүзләренчә, теләге булган яше буенча туры килгән балаларны бүген дә кабул итәләр. Мы проводим набор детей. Футбол секциясы бушлай. Сентябрьдә әле балалар кабул итәбез. Атнага 3 тапкыр шөгыльләнәбез. 7 яшьтән әзерли башлыйбыз. 15 яшькә кадәр бездә, аннан чыгарылыш. Футбол буенча спорт мәктәбендә 2014 елгы балалар футбол белән шөгыльләнә. Футбол мәктәбендә шулай ук триатлон һәм авыр атлетика белән дә шөгыльләнеп була. Футбол һәм авыр атлетика белән шәһәр стадионы янындагы футбол буенча спорт мәктәбендә шөгыльләнеп була. Триатлон белән мавыгучыларны Мирас спорт комплексында көтәләр. Сәламәт булуның сире спорт белән шөгыльләнү. Калабыз халкы балаларын гына спорт мәктәпләренә йөртеп калмый, үзләре дә актив яшәү рәвеше алып бара. Әлмәттә яшел фитнес проектының сезоны тәмамланды. Якшәмбе оештыручылар җәйге сезонның соңгы фестивален уздырды. Анда без дә булып кайттык. И в другую сторону. Зумба, фотозона, легкие крылья урам театрал бастылары һәм башкалар. Булар барысы да яшел фитнесның Last Day фестиваленең аерылгысыз өлеше. Биредә 25-нче мәктәп артындагы спорт мәйданчыгында яшел фитнес проекты сезонын яба. Шуңа күрә тренерлар, партнерларны бүләклиләр. Сезон дәвамында актив булган катнашучылар арасында кыйммәтле бүләкләр уйнаталар. Вручаем вам благодарственное письмо. Спасибо за зажигательную зумбу. Май айыннан сентябрьгә чаклы Әлмәтләр саф һавада яшел фитнес белән бергә шөгыльләнде. Проектның барлык тренировкаларда бушлай һәм теләсә кайсы яшьтәге һәм физик әзерлектәге кешегә туры килә. Рәмия Черскова 4-нче ел инде яшел фитнес проекты тренеры. Эмоции замечательные. Хис кичерешләр шәп, һава торышы да яхшы, шатлык, бәйрәм хисе, күңелле, кәеф шәп. Минем сауыктыргыч гимнастика өлкән яшьтәгеләр өчен. Проектның җәйге сезоны әлмәтлеләргә сәламәтлек һәм күтәренке кәеф бүләк итте. Ябылу тантанасында әлеге спорт бәйрәменә шат булуларын кунаклар да, оештыручылар да яшерми. Җәй буе шөгыльләндем, шундый матур көн, шундый күңелле, җәй буе паркка йөрдек. Для детей очень хорошо. Балалар өчен шәп, ошый, мондый бәйрәмнәр ешрак булсын иде. Җәйге сезон дәвамында яшел фитнеста 20 мең әлмәтле катнашкан. Сафхавада 200-дән артык тренировка узган. Алар төрле юнәлештә: йога, зумба, функциональ тренировкалар, аэробика, брейкданс, пилатес, йөгерү, джампинг, балалар эстафеталары, әниләр һәм бәбиләр өчен. Шулай ук саптур, җәйге террасада йога, велоэкскурсиялар кебек тематик чаралар да булган. Оештыручылар яшел фитнес алга таба да дәвам итәчәгенә ышаныч белдерә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.